Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләп, Азнакай районында агросәнәгать тармагының нәтиҗәләрен билгеләделәр. Азнакай районына ел сайын улы хөрмәт хисләре белән киләбез. Район республиканың авыл хуҗалыгы тормышында зур урын алып тора. Юлда игътибарлы бул. Колабызда юл транспорт һәлакәте корбаннарын искә алдылар. Нарушил правила расположения транспортсредств на проезжей части, выехал на полосу встречного движения. Буыннарны берләштерүче җырлар. Русак ташының халык ансамбленә 50 ел. Это очень большой труд, да. Но нам очень нравится петь. Нам нужно общение. Әлмәт районы авыл хуҗалык хезмәткәрләре сезонлы эшләренә нокта куйды. Тик бу әле эшләр тәмам дигән сүз түгел. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча, узган сезонда игенчеләр гектарына уртача 24 центнер бөртек җыеп алганнар. Бер шартлы мөгезле эре төрлек башына 32 центнер күләмендә азык әзерләгәннәр. Бу ел ярымлык запас дигән сүз. Эшләрнең берсен икенчесе алыштыра. Алда кыш димәк техниканы язга әзерләргә вакыт җитте. Инде бүген механизаторлар эш коралларын ремонтлау белән мәшгуль. 2025 ел уңышы өчен ырлыкларны яңартырга, минераль ашламалар әзерләргә кирәк булачак. Авыл хуҗалыгы министрлыгы белгечләре гектарына 80 килограмм ашлама әзерләргә киңәш итә. Әлбәттә, инде техник базаны яңартуда яхшы булыр иде, ди белгечләр. Бертөкле культураларны уру техникасы паркының 70% яңарту таләп итә. Агрегатларның бәясе соңгы вакытта нык артса да, моны агролизинг программасы ярдәмендә әле эшләргә була диялар. Моннан 20 ел элек төбәгебездә игенчелек өчен ят тыелган ноутил технологиясе белән эш итүгә корылган Союз агроҗәмгыятенә нигез салына. Элеккеге нефтче совхозлары шуңа истәп фермер хуҗалыкларының биләмәләрен берләштереп предприятие бүген зур агрохолдингка әверелде. Һәм ул Әлмәт районыннан тыш Лениногорск, Азнакай, шулай ук Самара өлкәсе җирләрен эшкәртеп уңыш алуын дәвам итә. Союз агроҗаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте төбәгебездәге иң эре һәм заманча авыл хуҗалыгы предприятиеләренең берсе. Монда азык-төлек җитештерүнең тулы циклы гамәлгә ашырыла. Хуҗалыкка 2004 елда нигез салына. Нәтиҗәдә республикада заманча техник җиһазландырылган үз терлекчелек комплекслары булган 600 татарстанлыны эш белән тәэмин итүче агрохолдинг үсеп чыкты. Союз агроколлективының игътибары продукцияның сыйфатына һәм рентабельлекне арттыруга юнәлдерелгән. Заманча машина, трактор парклары, ремонт бокслары, энергияны сак тоту технологияләре, булар барысы да командага алгысызлыкта булырга һәм заманча таләпләргә җавап бирергә мөмкинлек бирә. Җәмгыять берничә район басуларын эшкәртә. Мисал өчен Лениногорск районы бүлегенең җир биләмәләре 10 000 гектар, мәйданнарның бер өлеше Самара өлкәсе Келәүле районында. Биредә көнбагыш, арпа игәләр. Прикамка региональ бүлегендә исә үсемлекчелектән тыш терлекчелек белән дә шөгыльләнәләр. 5000 нан артык гектарда бертөкле культура һәм 1000 гектар азык культуралары игеп илебезне азык-төлек белән тәэмин итәләр. Миңа бер елга кирәк 3900 тонна сенаж, 3600 тонна силос кирәк. 1200 тонна зернофураж кирәк, 600 тонна салам, үзем өчен генә булса 520 тонна печән кирәк. Но без обычныйда әзерлибез Союз агро өчен 1200 тонна салам, менә без планга үзебез куйдык 800 тонна печән, әгәр дә аларга да кирәк булса инде. Сенажга силоска килгәндә, әйттем инде менә 849 гектар безнең күп еллык үләннәре бар. Шуның да 649 гектараны люцерны. Бүгенге көндә Татарстанда алар терлекчелек буенча сементал породы тукымлы сыерлар белән эшлиләр. Ул Татарстан өчен сирәк күренеш, андый башка тукым белән эшләү. Менә яңадан ул сыерларның сөтенә әйләнеп килгәндә, аның качествосы, майлылыгы, белок үзендә микъдары белән алар икенче төрле ничек әйтергә кирәк сыерлар инде.
Союз агр составында шулай Татарстан Республикасының иң ире һәм уңышлы терлекчелек сөтчелек комплексларының берсе Актүбә комплексы. Ул югары сыйфатлы һәм экологик чиста сөт җитештерә. Бүген биредә 7000 баш мөгезле эре терлек үстерелә. Шуның 2900 савым сыеры. Һәр сыер тәүлегенә уртача 31 литр сөт бирә. У нас 5 технологов по воспроизводству. Но самый главный показатель – это индекс тельности. Вот у коров у нас 25, у телочек 37. Потом у нас индекс выявления в охоте 67% у коров и 70% у телочек. Это отличные показатели. Без терлекчелек үрчетү буенча технологлар бише. Әлбәттә, төп күрсәткечләребез туган бозаулар саны. 2023 елда, мисал өчен 2020 бозау туды. Хезмәтебезне республикада да бәяләделәр. 2022 елда республика һөнәри осталык конкурсында катнашып, абсолют чемпион булдым. 2024 елда абсолют чемпион исемен кабат алдым. В 2024 году я получила второй раз звание абсолютного чемпиона. Соңгы елларда Союз агр басуларына җитен игәләр бу культура текстиль сәнәгатендә мөһим роль уйный һәм авыл хуҗалыгының тотрыклы үсешен тәэмин итәргә сәләтле. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай район һәм шәһәр мәдәният йортында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек хезмәткәрләрен зурлап тантаналы чара узды. Анда авыл хуҗалыгы тармагында лаеклы хезмәт куючы авыл уңганнары, тармак ветераннары, хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр катнашты. Әлеге бәйрәм туган җирен яраткан кешеләрне берләштерә. Аларның тырыш фидакар хезмәте түгел эше нәтиҗәсендә районда быел ярыйсы гына уңыш үстерелеп җыеп алынган. 90 мең тонна ипи җыеп алдык. Рапс, кумбагыш бик яхшы булды. Менә 25 мең тонна рапс җыеп алдык. Уртача уңыш 25 центнер. Шулай инде 25 мең тоннадан артыграк кумбагыш җыеп алынды. 21 центнер уңыш менә барысы 140 мең тоннадан артыграк. Терлекчелек буенча килгәндә дә 30 меңгә якын эре мөгезле терлегебез бар. 12 меңнән артык сыер саны. Бүгенге көндә инде 200 тоннадан артык сөт савыла. Тантаналы чарада Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов та катнашты. Азнакай районына ел сайын улы хөрмәт хисләре белән киләбез. Район республиканың авыл хуҗалыгы тормышында зур урын алып тора. Чын күңелдән мин бүгенге шушы бәйрәм белән Азнакай авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен республика җитәкчелеге исеменнән котлыйм. Аларга саулык, сәламәтлек телим. Тәбрикләүләргә Азнакай нефть идарәсе җитәкчесе, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Алмаз Фәритов, 6-нчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Рамил Исламов, Татарстан Республикасы буенча Россельхознадзор идарәсе җитәкчесе урынбасары Айрат Тәҗетдинов та кушылдылар. Чыннан да бүген Азнакай җирлегендә зур тантана хезмәт кешесенә менә шуларга алар белән бергәләп, аларның җиңүләрен тапкырлап, ихлас күңелдән теләкләр телибез. Дөньяда бик күп төрле һөнәрләр бар. Шуларның иң якыны адәм баласына кирәк булганы игенче, терлекче. Чөнки һәрберебез көн сайын стәл янына 3-4 мәртәбә киләбез һәм тулы итеп кешене менә тукландыру өчен иң беренче җир анада менә шулай итеп кирәкле безгә ризыкларны үстерәбез. Таңның үзеннән дә иртәрәк торып фидакар хезмәт башкаручыларны бүләкләү исемлегендә барысы 81 кеше кертелгән. Әлеге мизгелләрдә сәхнә түреннән аларга бүләкләр тапшыру тантанасы бара. Сәхнә түрендә зур күрсәткечләргә ирешкән сыер саучылар. Бүләкләнүчеләрнең берсе Тукай хуҗалыгы сыер саучысы, 50 елга якын хезмәт стажы булган Рәсимә Гарипова. 46 елга китте эш стажым сыер саучы. Сыер башына инде хәзерге көндә 10 литр сөт сауам. Эшемне зарланмыйм, бик яратып эшлим. Кешегә әйтсәм, кеше шамый, мин эшкә бәйрәмгә барган шикелле барам. Хезмәтенә күрә хөрмәте Тукай хуҗалыгы механизаторы Айрат Абдуллинга Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Колхозда эшлим, водитель булып инде. Хәзерге вакытта комбайнда да эшлим. Ел стажым 81-дән чөтәнәдер инде. 42 генә булгандыр инде. Чарада гомерләрен авыл хуҗалыгы белән бәйләгән гаилә династияларын да зурладылар. Күркәм традициягә үрелгән күчмә вымпел тапшыру тантанасы да булды. Татарстанның популяр җырчылары Алина Давыдова һәм Ринат Рахмәтуллин авыл уңганнарына иң матур җырларын бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ноябрь айының һәр 3-нче якшәмбесендә бөтен дөнья юл транспорт һәлакәте корбаннарын искә алу көне билгеләп үтелә. Бу уңайдан шәһәр һәм районның төрле оешмаларында җәмәгатьчелек игътибарын юл транспорт травматизмы мәсьәләсенә җәлеп итү максаты белән чаралар үткәрелә. Әлмәт политехник техникумында узган очрашуда безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Кызганычка каршы бүген йөрәк қан тамырлары онкологик авырулар белән бер рәттән юл транспорт һәлакәтләре корбаннары да артканнан-арта. Бигрәк тә 15-25 яшьлек егет һәм кызларның үлеме аяныч. Шуңа күрә Әлмәт политехник техникумында тагын бер кат юл кагыйдәләрен бозмаска өндәделәр. Это скорбная дата, прежде всего напоминание всем о том, что дорога требует предельного внимания и осторожности. Юл транспорт һәлакәтләре корбаннарын искә алу көне алдыннан юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе белгечләре һәм автоинспекторлар Әлмәт политехник техникумы студентлары белән очрашты. Алар яшь үсмерләргә республикада булган аварияләр турында сөйләде, юл транспорт һәлакәтләренең сәбәбе булган хокук бузулар мисалларын китерде. Шулай ук юлда йөрү кагыйдәләрен искә төшерде. Это мероприятие мы ежегодно проводим. Бу чараны без ел сайын төрле форумларда, төрле базаларда уздырабыз. Быел ул Әлмәт политехник техникумы базасында уза. Чөнки биредә юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча видеороликлар бәйгесе уздырган идек. Безнең максат яшьләргә үз тормышыбызны, сәламәтлегебезне саклап калу өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген җиткерү. Шулай ук без юл һәлакәтләрендә һәлак булганнарның барысын да искә алачакбыз. И сегодня мы почтим память всех тех, кто погиб в дорожных авариях. Кызганычка каршы Әлмәт статистикасы аянычлы. Ел башыннан шәһәр һәм район юлларында 86 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 14 кеше һәлак булган һәм тагын 97 кеше зыян күргән. Соңгы еллар статистикасы күпчелек аварияләр игътибарсызлык аркасында килеп чыгу турында сөйли. Ә үлемгә китерүче юл транспорт һәлакәтләре шәһәр читендә нигездә каршы як полосага чыкканнан соң бәрелешләр аркасында килеп чыга. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре агымдагы елның һәр аяныч очрагына тукталды. Не учел метеорологические условия, нарушил правила расположения транспортсредств на проезжей части, выехал на полосу встречного движения. В результате совершил столкновение со встречным автомобилем Nissan X-Trail. Очрашуда шулай ук психолог, автомәктәп һәм беренчеләр хәрәкәте вәкилләре чыгыш ясады. Алар студентларның игътибарын юл хәрәкәтендә катнашучыларның гомерен һәм сәламәтлеген саклау проблемаларына юнәлттеләр. Чара һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алу белән дәвам итте. Очрашу азагында юл транспорт һәлакәтләре корбаннарын искә алу көне алдыннан техникумда юл хәрәкәте кагыйдәләре темасына уздырылган социаль видеороликлар бәйгесенең җиңүче һәм призерларын бүләкләделәр. Беренче урынны ИС 242 Б төркеме алды. Алар җәяүләр кичү буенча чыгу кагыйдәләре турында видео төшергәннәр. Безгә кирәк карарга кая без барабыз. Машиналарга, кешеләргә безнең техникумда бу конкурслар бик эшәк. Юл хәрәкәте иминлеген тәмин итү кирәклеге турында тагын бер кат искәртү өчен катнашучыларга белешмәләр тараттылар. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бүген калабызда без тарихта излебез исемле республика бәйгесенең муниципаль этабы узды. Бәйге республика архивы тарафыннан мирасыбызны барлау максаты белән уздырыла. Анда үз гаилә тарихлары белән 11 гаилә уртаклашты, шәҗәрәләрен тәкъдим итте. Араларында гаиләләре белән укытучылар булганнар да, берничә буын мәдәният өлкәсендә хезмәт куючылар да, һөнәрчеләр дә бар. Бәйгедә безнең бер юлы 2 хезмәттәшебез Алсу Әхмәтҗанова һәм Рәдифә Нигъманова гаиләләре белән катнашты. Алсу күренекле укытучылар династиясенең бер вәкиле булса, Рәдифә бәйгегә менә инде 12 буын дәвам иткән олы нәселенең тарихын күрсәтәсе килде. Ярыш шартлары буенча һәр гаилә үз нәселенең милли ризыгын тәкъдим итәргә дә тиеш иде. Бу хакта тулырак алдагы чыгарылышларда карый аласыз. Мирас димәктән бу көннәрдә Рус Акташы авылының Рябинушка халык фольклор ансамбле үзенең алтын юбилеен каршылый. Табиблык амбулаториясе хезмәткәрләре хоры буларак оешкан әлеге коллектив шул дәврдә йөзләп кешене халык җырлары сагында берләштергән һәм бүген дә әле үткәнне киләчәк белән бәйләүче күпер булып тора. Рус Акташы авылы районда иң зур торак пунктларның берсе. Заманында ул район үзәгедә булган әле. Бүген күп милләтле авыл саналса да, биредә күбрәк руслар яши. Шулай булгач, мәдәни коллективларның төп максаты рус мәдәниятен һәм традицияләрен саклау. Мы родились в один год. Они в 74-м, я тоже в 74-м, поэтому я пытался вспомнить, с какого времени я их помню. Барсак та нинди генә чара оештырсак та, Рябинушка төркем апалары һәрчак безгә теләктәшлек күрсәтәләр. Наших праздников любых, причем будь то какие-то фестивали,
будь то какие-то внутренние праздники, маленькие мероприятия. Вот всегда у нас рябинушка на сцене всегда поют. Коллективны Антонина Мухортова оештыра. Башта ул исемсез була, әмәнә Казанда телевизион тапшырырга төшәргә баргач, Рябинушка исемле булып кайта. Соңгы 20 елда коллективны Сергей Фокин җитәкли. Алар бергәләп төрле фестивальләрдә катнаша, бәйгеләрдә чыгыш ясый, үзләре дә бәйрәмнәр оештыра. В репертуаре ансамбля, наверное, уже более сотни песен различного жанра. Это и фольклорные, и народные песни, стилизованные, и патриотические. Репертуарда йөзләп җырыбыз бар, һәр җырның үз соравына карап җавап әзерлибез, бәйрәмнәрне бизибез. Наверное, жизнь как бы дает толчок какой-то в разное время, требуется различного рода песни. Валентина Лепицкая төркемдә иң озак җырлаучы солистларның берсе. 1979 елдан бирле җырлый. Җыр күңел халәттә ул яшәргә көч бирә, ди ул. Это очень большой труд, да. Но нам очень нравится петь. Нам нужно общение. И поэтому ведь праздники, все репетиции, во-первых, общение, во-вторых, культурное развитие. Вот. Ну, и дружба, конечно, и любовь к песням. Ярия Сангинова укытучы. Рус акташына килеп урнашкач та ул ансамбльгә үзе сорап керә. Бирегә кызларын да, оныкларын да җәлеп итә. Я хожу, получаю удовольствие. Можно сказать, это моя жизнь, это мои эмоции. Я старалась и детей своих, у меня 2 дочери, одна тоже поет, и вот внучки сейчас тоже поют. Мы получаем от этого огромное удовольствие. Хотя вот наш бабай иногда бывает против, но тем не менее отпускает нас. Монда датаны Рябинушка ансамбле катнашучылары зурлап бәйрәм итәргә җыена. Димәк, җыр бәйрәм яратучы, үз мирасын кадерләп саклаучы рус акташы авылы халкының мәдәни тарихы яңа вакыйга белән тулыланачак. Рәдифә Нигъманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының турын трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кирип, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Әлегә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.